Müslim rayonu Bayık avlunda tuğup üsken, Büyük Vatan soğuşunda katnaşıp, anda bir oyağın hem kolun kaldırıp kaytkan, Büyük Vatan soğuşu veteranı Babakayım Kelimullin Selim Gerey turunda bu şiirim. Babam gitken, ebiyim yalğız kalgan, 3 balası kalgan ileri, Сугыш сине бар диеп тә белми, аерырга килгән тилере. Эй, ашкына бабам, җиңәм дия, кирәк дия үсен ватанга. Калды баяк, ак хатирә булып, күмелде дә ап-ак томанга. Алда дошман, артта ватан. Hiç yaramый артка карарга. 30 яшы яңа тулган бабам. Антын биргән тугры булырга. Хәрби антны, бурычны үтәү, җиңелләрдән түгел аларга. Туган илгә дошман янаганда, җиңеллекләр уйлармысың уланда? Сугыш җиңелләрдән түгел, кемгә дә? Бер туктаусыз 3 төн, 3 көн барган сугыш. Җир белән күк бергә тоташкан. Һава тулган тир һәм кан исенә. Әйтерсең лә тәмуг кузгалган. Bir adım da артка чикми babam. Тугры кала солдат антына. Bir аяксыз һәм кулсыз көенә кайтып ауган babam өенә. Тик яралар бик тирәннән була. Язмый азак яшәргә. 3 баласын кышып әбкәм ялгыз кала. Күңелләрдә тулы сагыш һәм моң кала. Кала инде, кала, барсы да. Үзелсә дә солдатларының газиз гомерләре, үлми алар, яши алар безнең йөрәктә.